Нурсила бүгін міне. Сіз көресіз ме менің қияфетімді ғымымен? Ха? Міне солай айтамыз біз. Сонда міне ойындар. Суғыз! Қарым бар бетінде. Yok, Ивлеева кәкәшкә. Жәмәғат баршағызға да сәлемдер. Бүгін біз Ялқын журналына қонаққа келерге болдық. Туқта. Аха. Білесіз нәрсеге? Татмедиа ұйыштырған медиа ресурслар көргізмәсінен соң міне шулай сөйлештік те бір-бірімізге қонаққа ерерге болдық. Әйме? Кеттік айда. Сәлем. Біз бүгін Ялқын студиясында. Һәм бізде қонақта бүгін Роберт үзе. Роберт десемсіз? Тизден, бик те тизден менің... Точно. Мен бұлай тұрып тұрам біреки. Һәм менә тизден, бик тизден менің яңа статьям дүния күрәшәк. Ол нәрсе турында булачак? Ол соннар турында. Бүгінгі статьям 80 һәм 90 соннар турында. Я бюджет буду, я сразу говорю. О, хәзер булай инде вообще. Әтәләнүчеләр белән таныштырып икән, бездә бүген ШТК дөньясы вәкилләре. Ул да булса, Татньюс яңалыклар порталының хәбәрчесе, даими хәбәрчесе Роберт Исламов. Һәм әйдә шаяр татар КВН лигасы җитәкчесе Рамил Агдеев. Алкышлыйбыз. Әгәр Рамилгә бирелгән сорауга Рамил дөрес җавап бирми икән, ток Робертны сорашак. Ул дөрес җавап бирергә тиеш. Син җавап бирмәсәң, аны суга. Роберт җавап бирмәсә, Нурсила бүгін міне. Апкаш. Вообще сұрауға жауап беруге тырышмаяшақ мұнда. Рамил, Робертның яраткан футбол клубы. Барселона. Юк. Блин, ты что творишь? Рамиль. Это был. Да? Это вообще был. Көрдім ба? Блин, нет. Солай айтамыз біз. Сонда міне ойындар. Рөхсәт итәм, қина. Ике тапкыр бәрә башладылар. Рамиль, мен білмедім, ну реально. Суғыз, айдаңыз. Болса. Қазір міндей шешінен Ойнадық, міне шулай біздің қаршы алдылар. Қонаққа деп келген ек. Қонақ болып кетеміз дейінді, конечно, но мында нелер бар ма? Жарақатлары, шырамлары жоқ ма? Көрінмей ме? Жоқ. Міне әлек Ялқын журналын әрәқатленіп оқидырым, қарайдырым. Бүгін міне оқытмадылар, бары тек ойнаттылар һәм типкеләділер, дүмбәсләділер теге дуслар шайында. Әттәлим, әттәләділер. Ете алмайым ол сөзін. Әттәлим шоу бик шәп болды. Мен әлігі юғалып қалдым әйме, фикірлерім шуалды, чөнки токтан соң үз киріп миңа қайту ауыррақ. Сіз көресіз ме менің қияфетімді ғымымен? Ха? Мен кеттім. Сәлем. Аман сен шаласың мені әлі? Сіз нешеп мені яратмадыңыз ол қадар? Сіз өзіңіз көргенсіздердің ойын бойынша? Uzun кішілеріні яратпаймын. Олар не? Артық uzun, һәм аларга сүзләр узак барып җитә. Нәрсә? Сүзләр узак барып җитә. Оператор былай күрсәтә. Нишләп менә шундый уенны алырга булдыгыз соң тегене? Кешене җафалый торган, интектирә торган, мөлаим генә, шибәр генә, туташ, шундый кырыс җафалый торган уенны алып бара. Менә тыштан ялтырый, эштән калтырый диләр Шәлимә. Нәкъ менә минем турыда бу. Тыштан мөлаим генә күренсәм дә, эштә мин звир. Менә шулай дип сөйләшә ул безнең Зиләбез, без дә шулай дип сөйләшик әле. Безнең бит әле тапшыруның девизы да бар. Ничек әле? Аяк кулларың сызлаусыз булсын. Әтәлим шоу. Безнең белән булыгыз. Безнең белән дә булыгыз, бергә булыйк. Аерым торыйк. Карым бар бит инде. Сөйләп җибәрегез әле үзегезнең эшчәнлегегез турында. Моннан тыш тагын нинди дә булса проектлар бардыр бит инде әле. Безнең проектлар вообще күп. Мин вообще бер сәгать сөйли алам. Без бит инде менә октябрь айыннан башлап Татмедиа Junior дигән проект тормышка ашыра башладык. Һәм инде анда безнең Салават Күпере журналы, Сабантуй журналы, безнең кичкенә балалар журналы бит инде. Ялкын һәм Идел, алар яшүсмерләр һәм яшьләр журналлары. Һәм без бөтенебез хәзер YouTube'та проектлар эшлибез. Безнең бүгенге көндә ничә проект бар дип уйлыйсыз? Ничә проект дип уйлыйсыз? 32. 32 мен 3 демәкче идем, мен 4 демәкче идем. 32 проект бар. Һәм без анда эшлибез татар телендә балалар, яшүсмерләр һәм яшьләр өчен татар телендә, саф матур татар телендә татарча
контент сөйлей алам. Әйдә киттек деген проект турында. Чөнки анда мин үзем алып барам. Әйдә киттек проектын. Сөйлей алам. Аны без Тастерның 100 еллыгына багышлап башлаган идек. Быел шулай ук дәвам итәбез, чөнки ул иң файдалы проектларның берсе, чөнки анда мин алып барам. Bu da şəb reportaj, çünki bu reportajını min alıb baram. Безнең төп максат районнарга йөреп, яшүсмерләр, яшьләр тормышын күрсәтү. Андагы яшьләр, яшүсмерләр ничек яшиләр. Әмма шундый шая, камерадан курыкмый торган шаян, әйбит. Алар безгә үзләренең районы турында сөйли. Менә без монда ял итәбез, монда барабыз, менә шундый тиштеккә. Bir сорау, каян илһамын алып алдың мондый проектны, менә каян башыңа килде? Орел и решка, шулай Птушкин. Птушкин мин вообще минем кумир. Минеке дә. Ивлеева хан. Юк, Ивлеева кәкәшкә. Уже ярты сәгать сөйләдем, әле син башта әйттең дә, юк, ярты сәгать сөйләмә, бер сәгать әзгенә сөйләд. Без инде ярты сәгать сөйләшәбез, әле тагын ярты сәгать сөйләшәчәк идек. Әле мин хәзер шулай дип әйтмәгән булсам сиңа. Ялкын. I love you. Бүген мин Ялкын журналына кунакка килгәнем. Ялкын журналы безне үтә матур каршы алдылар. Соңыннан муенга чакыртып безне әллә нишләттеләр. Тәлим эшләттеләр. Бер сүз белән әйткәндә, ошады. Sağ olun dostlar. Пока-пока. Assalamu alaykum.